Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Яңа Зимница авылына юллыйбыз. Бүген үзенең олы 80 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хисамиддинова Мөнирә Юсуп кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызлары Мәрьям, кияве Иршат, Рәшидә кияве Рушан, оныклары Гөлшат, Ринат, Айрат котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең яраткан әниебез хакында бик җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйләп була. Гап-гади, киң һәм ачык күңелле кеше ул. Бер дә тик торырга өйрәнмәгән җан гел нидер эшләргә омтыла. Кулыннан килмәгән эше дә юк әниебезнең. Бик тәмле итеп аш-сулар пешерә, оныклары инде әбиләрен үлеп яраталар. Әнкәй, котлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Үз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, янәшәңә кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала, онук, һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә бар туган дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Мөнирә Юсуповна, балаларыгыз юллаган матур теләкләрне сезгә чәчми-түкми җиткердек. Җырны да сәлам итеп юллыйбыз. Ул сезгә ошар дип өметләнеп калабыз. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә синең күзләр зур көчләргә ия һәр сүзең туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без
баланың игілігін көріп, бала қойғылары көрмеше. Ұзақ еллар бізні шатландырып, исән имин әни сен яшә. Туған күнің белән қойнар құтлап, зур